Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бұрханова. Махсус хәрби операция зонасына районнан даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрелә. Һәр оешма коллективы авыл җирлекләрендә яшәүчеләр игелекле эштән читтә калмый. Бу юлы КАМАЗ йөк машинасына Луганск хәрби госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен кирәк яраклар төяделәр. Гуманитар йөкне озату чарасы гадәттәгечә шәһәрнең Җиңү бульварында узды. Волонтерлар зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, юрган матраслар, дарулар тутырылган тартма һәм капчыкларны төйләр. Бу юлы гуманитар ярдәм Луганск госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Нәкъ менә госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм Закамия помощь госпиталем волонтерлар төркеме Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Бөгелмә, Түбән-Кама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу госпитальләр өчен җибәрелгән 19-нчы ярдәм. Озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Зәй халкының бердәм булуын билгеләп үтте район башлыгы. Гуманитар йөкне әзерләүчеләргә шулай ук аны төяүдә булышучы студентларга рәхмәтен белдерде. 30-я крупная партия гуманитарного груза. Я всегда говорю, Заинск с первых дней активно включился, значит, в поддержку специальной военной операции наших военнослужащих, и это дорого стоит. Также будем продолжать. 20 тонналы зур йөк машинасы кирәкле әйберләр белән тулган иде. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Зәйдән җибәрелгән 30-нчы гуманитар йөк бу. Аны озатырга килгән һәркем хәерле юллар теләп калды. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Зәйдә яңа билгеләнеш. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Зәйдәге 88-нче янгын сөндерү һәм коткару бүлеге башлыгы итеп Алмаз Гафуров билгеләнде. Моңа кадәр ул бүлек башлыгы урынбасары булып хезмәт куйды. Алмаз Гафуров 1988 елда Зәй шәһәрендә туган, 2 югары белемгә ия. 2010 елның августыннан 88-нче янгын сөндерү частендә хезмәт куя. Табигать белән бергә толпаннар да әкренләп уяна. Бөҗәкнең иң актив вакыты апрель-май аена туры килә. Соңгы көннәрдә алардан зыян күргән 3 кеше, шул исәптән бер бала район үзәк дәваханәсенә мөрәҗәгать иткән. Халык телендә урман бите дип йөртелүче бу бөҗәктән ничек сакланырга, кадалган очракта нәрсә эшләргә? Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Соңгы елларда шәһәр халкы да толпаннардан зыян күрә башлаган, чөнки бөҗәкләр шәһәр паркларында да рәхәтләнеп тереклек итә. Толпан тешләп район дәваханәсенә 3 зәйле мөрәҗәгать иткән, шуның берсе бала. При присасывании клеща, чем быстрее вы обнаружите на себе этого клеща, который присосался, надо максимально быстро его удалить. Это не значит, что взять с разбегу, оторвать и вырвать его. Можно добиться как раз осложнений в этой ситуации. Лучше обратиться в травмопункт, если есть таковые. Узган ел дәваханәгә 137 кеше толпан кадалып мөрәҗәгать иткән, бәхеткә авыру юктыру очраклары теркәлмәгән. Шулай ук районның толпан энцефалиты буенча эпидемия зонасына керүендә истән чыгармаска кирәк. Толпан эшләгән кешеләрнең барысына да табибка күренү мәҗбүри. Шуннан соң пациентның сәламәтлеге 21 көн дәвамында күзәтү астында булырга тиеш. Алар аша иярә торган йогышлы авырулар да булырга мөмкин. Ә иң үтемле саклау чарасы ул вакцина. Табигать кочагында урамда хезмәт куючы һөнәр ияләре ел сайын прививка ясата. Да, безусловно, у них даже профессионально, сезонно проводится это вакцинирование. Вакцинирование они делают первый раз, его делают дважды, там через 3 недели. И затем уже каждый год они регулярно проводят эту вакцинацию. Если есть желающие, то в принципе мы можем провести это, но, естественно, это проводится на платной основе. Табигатькә чыкканда, агачлы урыннарга барганда толпан кермәслек итеп ашык төстәге кием кияргә кирәк. Ял иткәндә үләнгә ятмаска тырышыгыз. Күпләр толпаннарны агачларда тереклек итә дип ялгыша. Алар күбрәк җирдәге үләндә булалар дип белгечләр. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Татарстан юлларында шул исәптән Зәй территориясендә ЮХИДИ хезмәткәрләре автобусларны тикшерә башлады. Әлеге операция автобус шоферларының юл йөрү кагыйдәләрен бозуны киметү максатыннан эшләнә. Зәйнең ЮХИДИ хезмәткәрләре автобусларны юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен көчәйтелгән режимда тикшерә. Автобус операциясе бөтен республика буенча уза. Тикшерү 11 апрельдән 20-сенә кадәр дәвам итәчәк. Бигрәк тә пассажирларны йөртү кагыйдәләрен бозуга, лицензия таләпләрен үтәүгә, шулай ук автобусларның техник торышына игътибар бирелә.
Соңгы 4 айда республика юлларында автобус йөртүчеләр гаебе белән 20 юл һәлакәте була. Аларның икесендә кеше гомере өзелә, 22-се яралана. Район юхиди бүлеге мәгълүматлары буенча тикшерү барышында Зәйдәге 9 автобус йөртүченең кагыйдә бозуы ачыкланган. Дәүләт автоинспекциясе юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә һәм бик игътибарлы булырга кирәклеген искәртә. Һәр як үзенең талантлы шәхесләре, кул эше осталары белән горурлана. Аларның күбесе үзләренә игътибарны юнәлтмичә, тыныч кына күңелләренә хуш килгән эш белән шөгыльләнәләр. Безнең районда да осталар бик күп. Алтын куллы Татьяна Тумакова хакында булыр киләсе сюжетыбыз. Татьяна Тумакованың кул эшләре сандыгында нинди генә уенчыклар юк, саклагыч курчаклары, фетрдан тегелгән йорт хайваннары. Иске тукмаларга да яңа сулыш иреп, искиткеч гүзәллек булдыра ала ул. Һәр кайсының үз тарихы бар, барысы да күңел җылысын кушып кулдан тегелгән. Татьяна ханым алар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Ә фетр дигән материал белән оныгын замана гаджетларыннан арындыру максатыннан мавыга башлый ул. Знаете, большая часть начала этим заниматься 10 лет назад, когда вышла на пенсию, когда мне стало больше свободного времени. Вот тогда. А фетром, конкретно фетром, 4 года назад, когда у меня внучка в 4 классе была. Из-за внучки, чтобы ребенка от телефона оградить, вот мы начали заниматься. Мало того, что у меня внучка стала шить, так ее подружка ко мне ходила вместо трудов. Курчаклары кул астындагы төрле материаллардан, тукма, җептән ясалган. Останың яңа тукмадан гына түгел, иске әйберләргә икенче сулыш өрүе дә игътибарга лаек. Кайбер курчакларында үзенең эчке халәтен сурәтли, кәефенә туры китереп тә тегә. Вот эта кукла, тоже считается берегом. Шьется она, вот у меня сшита из 2 нитки, то есть из льняного какого-то материала, из твердого, потому что она идет на основе скрутки. Видите, скручивается. Материал скручивается, делается здесь без иголок, в принципе, делаться должна эта кукла. Татьяна ханым курчаклар, уенчыклар тегәргә балаларны да өйрәтә. 2 ел Чаллы шәһәренә йөреп, махсус дәресләр алып барган. Бердән моторлык тудырсам, икенчедән кул эш белән шөгыльләнеп, җаныма тынычлык алам ди оста. Күңел җылысын салып башкарылган кул эшләрен күбрәк бүләк итеп бирә. Зәйнең күп кенә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, үзәк китапханәдә аның эшләнмәләре кадерле ядкар булып саклана. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам, сау сәламәт булыгыз.